Барысы да гап-гади аңлашылсын өчен әлеге түләүләр буенча кыйнлыклар күпчелеккә кагылмый. Чөнки торак коммуналь хуҗалыгы өчен түләүләрнең 60%-ка якыны ул әлбәттә телефон, компьютер, гаджет, интернет аша башкарыла һәм шуларның әйтергә кирәк 30%-ка якыны дәүләт хезмәтләрен күрсәтү порталы аша башкарыла. Менә кем почта, касса, банкларга барып түләй, әлбәттә алар кыйнлыклар белән очраша һәм аларда аз түгел, 40%-тан артыграгы. Шәһәрдәге исәп-хисап үзәкләре инде 2 атна халыкны кабул итми. Дөрес, андагы хезмәткәрләр эш урынына килеп, халык белән читтән торып эшли. Монда килеп түләргә яланган әби-бабайлар кире борылып китә. Менә килдек, язып битен несен, чтоб вакытында түләргә. Менә безнең икебезнең дә бабай белән шушында телефон түли алмыйбыз. Мы совместно с Минсоцом видим все одиноко проживающих. Без социаль яклау министрлыгы аша ялгыз яшәүче өлкәннәрнең күпме икәнен беләбез. Муниципаль хакимият һәм волонтерлар белән ярдәм итәчәкбез. Ялгыз булмаганнарның балалары бар, алар үзләре ярдәм итә ала. Исәп-хисап үзәкләре инде 2 көннән кабат халыкны кабул итәргә җыена. Үз изоляция вакытында алар электрон түләү мөмкинлекләрен арттырган. Дәүләт портал сайтында, безнең Татэнергосбыт сайтында урнашкан шәхси кабинетында, банкларның терминалларында һәм онлайн сервисларында һәм безнең Татэнергосбыт офисларының телефоннары аша яки бердәм контакт-центр телефоннары аша бирергә мөмкин. Халык торак коммуналь хуҗалыгы өчен түләүләргә җаваплы карый узган март ае өчен кешеләрнең 97% түләгән, ә инде апрельдә үз изоляция башлангач электр энергиясын куллану төшкән. Аеруча бизнесның туктавы үзен сиздергән. Энергопотребление 20%-ка төште. Безнең 56 миллион киловатт-час потребляли. Былтыр бу көннәрдә. А хәзер где-то 46-47 миллион киловатт-час бер суткага инде. Әгәр дә бурыч җыелса, идарәче компаниягә мөрәҗәгать итеп реструктуризация ясау мөмкинлеге булачак. Кем түли алмый, аларга пени, ягъни штрафлар салынмаячак. Ләкин бурычны барыбер кайтарырга кирәк. Бүгенгә торак коммуналь хуҗалыгы түләүләре өчен бурычлар Татарстанда 7 миллиард сумнан артып китә. Файза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.